Хамид сәне мақтаулар, Пейғамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямға ихлас көңіл-түрләребездән шыққан салават шарифалар булсын. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә. Земляки, сегодня всех нас объединяет общий спор. Наш земляк Назипов Ильнур Салаватович погиб, выполняя боевое задание, свой священный долг, верной военной присяге. Он до конца выполнил приказ Отечества. Народ не забывает своих героев. Вечная ему память и вечная ему слава защитника Отечества. Барлык якташлар, райондашлар, Илнурның туганнарының, якыннарының үтә дә авыр кайгысын уртаклашалар. Кайгыларыбызны уртаклашабыз. Безнең шушы геройларыбыз, алар инде геройлар чыгышы сугыш кырында үзләренең ömürlerin bizim ilimiz için bir olğan җегетләребез ул мәңгелеккә безнең күңелләребездә калачак, мәңгелеккә безнең районыбыз, илебез тарихына кереп калачак. Разрешите мне от лица Министерства обороны, от лица военного комиссариата Республики Татарстан, от военного комиссариата Кукмурского района, от себя лично принести глубочайшие соболезнования по поводу гибели Ильнура. То, каким человек был Ильнур, говорит тот факт, что на контракт он уезжал водителем, а из водителей по велению сердца перевелся штурмовой отряд. Погиб при штурме одного из населенных пунктов Луганской Народной Республики. Вечная память герою, вечная слава. Илнурның рухы шәһид булып китсен. Рухы үз мәхтурында урнасын. Хәерле көннәр. Мин үзем Сабадан, безнең сеңлебез дә Сабадан иде, кияү дә Сабадан иде. Менә бүген аларның уллары Нәҗипов Илнур Салават улын соңгы юлга озатырга килдек. Барыгызга да олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Исән-имин яшәгез, кайгы хәсрәт күрмәгез. Шушы ватанны сакларга киткән улларыбыз, егетләребез исән-имин туган җирләргә әйләнеп кайтсыннар.